Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselam ala Resulillah. Ahlak derslerini devam etemiz. Bizning әти-әни хакының икенче өлешенә күчтек, әти-әнине рәнҗетү. Узган дәрестә мин инде закладка кыстырып барам, ләкин bir bit, iki bit мин ялгышырга мөмкинмен. Шуңа күрә мин сездән сорадым, узган дәрестә башладык. Әмма без бераз гына артка чиккән булганбыз икән. Шуңа күрә монда тәнкыйть сезгә, миңа түгел. Без кабатлаганбыз инде башын. Мин түбән камада дәрес биргәндә ахырдан берәр мәзәк сөйләп куям икән, анекдот. Апалар по протоколу язып куялар. Киләсе дәрескә килгәч, без кая калдык дигәч, миңа шул мәзәкне укыйлар. Шуңа берәй-берне дә ычкындырмыйлар. Димәк, әти-әнине рәнҗетү Аллаһы Тәгаләгә ширк кылу белән бер рәттән килә торган иң зур гөнаһларның берсе булып тора, ләкин инде беләбез, Аллаһы Тәгаләдән башка затка гыйбадәт кылсаң, бу инде күферлеккә керә. Шулай бит? Әти-әнине рәнҗетү, анда башка гөнаһларны без инде куйдык бит, кеше үтерү, ялган шәһадәт, алар зур гөнаһлар, бик зур гөнаһлар алар. Ләкин алар күферлеккә чыгара торган гөнаһ түгел. Менә шуңа күрә без бу әйберне дәген күп вакытны алмыйм. Аз сызыклап аңлап китергә тиеш. Исламда зур гөнаһлар арасыннан да бар ниндиләре кешене исламнан чыгара торганнары. Әгәр дә кеше белә торып шушы эшне эшли икән, ул мөселман булудан туктый. Ул безнең өчен мөселман кардәш булмый, һәм ул шушы гөнаһасын, ягъни шушы эшен танып, игълан итеп, яшермичә үлеп китә икән, без ул кешегә җиназа укый алабызмы? Без ул кешегә җиназа укый алмыйбыз. Чөнки ул ачыктан ачык нәрсә күферлек кылган. Мәсәлән, Аллаһ юк дип әйтсә, пәйгамбәр ялган дип әйтсә, Коръән ул Аллаһның китабы түгел дисә, бу иң гади инде, инкар, отрицание, шулай бит инде. Яки җәннәт юк, җәһәннәм юк дип, әгәр дә кеше шулай яшермичә әйтеп йөри икән, бу мөселман була алмый. Шулай бит. Һәм нәкъ шулай, әгәр дә кеше Аллаһыдан башка затка табына башласа, Аллаһыдан башка затка гыйбадәт кыла башласа, мәсәлән, Аллаһыдан сорыйсы урында галимнәр әйтәләр инде, ширкнең иң зур ишеге дуга диләр. Чөнки кеше мохтаҗ ярдәмгә. Шулай бит инде. Һәм еш кына Аллаһның бәндәләре бер Аллаһыдан сорыйсы урында башка затлардан сорый башлыйлар. Кояштан сорый, айдан сорый, йолдыздан сорый, ниндидер кемнеңдер рухыннан сорый. Әгәр дә ул миңа зыян китерә, Аллаһыдан башка, ул миңа файда китерә ала дип әйтә икән, миңа бәхет бирә ала дип әйтә икән, Алла сакласын, бу күферлек була. Шуңа күрә бу күферлеккә чыгара торган гамәлләр. Мәсәлән, исламнан көлү, мәсәлән, намаздан көлү, намазны мыскыл итә икән кеше, бу күферлек, Алла сакласын. Әгәр дә кеше Коръәннән көлә икән, бу күферлек. Әгәр дә кеше пәйгамбәрдән көлә икән, мәсәлән, ул пәйгамбәр фәлән булган, төгән булган дип, шундый мыскыл итеп, бу күферлек. Ни өчен? Чөнки диннең бөтен нигезе нәрсә? Хөрмәт һәм биекләү. Аллаһны зурлыйбыз, пәйгамбәрне зурлыйбыз, аңа табынмасак та. Шулай бит инде, Коръәнне зурлыйбыз, Аллаһның китабы дибез, тахаратсыз тотмыйбыз. Һәм булар гыйбадәт, безнең иманыбыз, киресенчә, Коръәннән көлү, мыскыл итү, мәсәлән, кемдер уразадан көлергә мөмкин, кемдер хаҗдан көлергә мөмкин мыскыл итеп, пәйгамбәрдән, сахабалардан, Алла сакласын, бу инде күферлек булуы бар. Менә шуңа күрә бар зур гөнаһлар кәбаирләр арасыннан күферлеккә чыгара торганнары. Бар зур гөнаһлар, алар кеше түгел, алар бик зур гөнаһлар. Аларга Аллаһы Тәгалә газап белән янады, моны эшләсәгез диде. Ләкин алар күферлеккә чыгармый. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям киткәннән соң, әле сахабалар заманында ук шундый фитнә чыкты. Бу хаварижлар фитнәсе. Тәкфирчеләр фитнәсе. Алар нәрсә диделәр? Кеше зур гөнаһ кылып күферлеккә чыга диделәр. Мәсәлән, кеше ниндидер зур гөнаһ эшли икән, ул аны күферлеккә чыгара, бу безнең өчен мөселман түгел, бу фәлән, бу төгән дип. Шуңа күрә ул фитнә, ул инде дөнья беткәнче бара. Барачак. Бүген дә кемнәрдер бар, мәсәлән, кеше ураза тотмаса, ул кафир. Намаз мәсьәләсендә бар инде ул зур ихтилафлы бер
Безнең мәзһәбебездә инде һәр хәлдә без Аллаһы Тәгаләне таныган, намазны фарыз дип тапкан, ләкин инде әлегә менә укый башламадым бит әле, башлыйм дип, менә шулай намазны сөйгән кешеләрне без күферлеккә чыгарга тиеш түгел. Менә шуңа күрә ул шундый мәсьәләләр бар. Әти-әни хакында зур гынах, ләкин кыямәттә моның аермасы нәрсәдә? Кыямәт беренчедән инде син шушы зур гынахлар өчен җәһәннәмдә янашаксың, янганнан соң синең барыбер өметең бар, кая күчәргә? Иҗмахка күчәргә. Чөнки бу күферлек түгел иде. Шулай бит? Беренчедән, икенчедән Аллаһы Тәгаләнең теләгенә кала. Зур гынахлар Аллаһы Тәгалә теләсә кичерә ала, теләсә газапка тарта ала. Анысы да бар. Шуңа күрә без әгәр дә кеше зур гынахлар кылып үлсә дә, без инде ул кешегә дуга кылырга ярыймы, юкмы дигәндән, әгәр дә ул күферлек кылмаган икән, без ул кешегә дуга кыла алабыз. Моңа инде нинди мисал китерергә була? Иң күп хәзрәтләрдән күп сорау бирәләр инде. Ничек үлгән кешегә? Үзенә үзе кул салган кешегә инде. Чөнки үзенә үзе кул салу ул зур гынах. Кеше нинди рәвештә үзенә үзе кул салса, шул рәвештә аны газаплаячаклар. Үстән сикерсә, фәрештәләр аны өстән атачак. Үзенә нәрсә беләндер каза бүлсә, кисеп, фәрештәләр аны кисәчәк, казыячак бер туктамый. Агу эчсә, аңа анда кислоталар, утлар яндыра ишертәчәкләр инде. Менә ул зур гынах, ләкин ул күферлек түгел. Әгәр дә кеше Аллаһны таныса, кыямәтне таныса, тормышта нәрсәдер булган, Алла сакласын, бик зур гынахка керде. Харам. Кеше үтерү, үзеңне үтерү аерма юк. Кеше үтерү, кайбер кеше әйтә, ул бит кеше үтермәгән ди. Үзеңне үтерү дә зур гынах. Синең нинди хакың бар? Кеше гомеренә тиергә, һәм нинди хакың бар? Үз гомереңә тиергә. Аллаһ биргән гомерне яшәргә кирәк. Шуңа күрә, ләкин күферлек түгел икән, без нәрсә? Без аларга дуга кыла алабыз. Аллаһ Тәгалә үзе кешерсен дип. Кешерсен дип дуга кыла алабыз. Менә шуңа күрә ул мәсьәләләр бар. Әти-әнине рәнҗетүдәген, әлбәттә, кешене зур гынахка кертәчәк һәм җәһәннәмгә кертә, ләкин Аллаһ гафу итүче инде. Аллаһ гафу итүче, без белмибез, Аллаһ Тәгалә үзе белә кичерергәме, юкмы икән. Әмма бу күферлеккә чыгара торган түгел дидек. Абдулла ибн Амр радиллаһу анһума тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, иң зур гынахларның да зурысы диде, әгәр дә кеше үзенең әти-әнисен ләгънәт кылса диде. Шулай бит, шунда калдык. Әти-әнисен ләгънәт кылса дидек. Ләгънәт кылу. Беренчедән, нәрсә ул ләгънәт кылу? Яр, әйдәгез, хадисны укып чыгыйк. Бу сүзләрне әйткәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямгә сорау бирделәр. Я Расулаллаһ, ва кайфа ял'ану ар-раҗул валидайхи? Ничек инде кеше ди үзенең әти-әнисен ләгънәт кылсын ди? Ничек соң инде ул ди? Кемдер сәерсенеп киткәндер инде, кемдер аңлап бетермәгәндер, ничек әти-әниеңә ләгънәт кылырга була дип. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, бер кеше ди, икенче берәүнең әти-әнисен сүгә ди, икенче берәүнең әти-әнисен сүгә ди, һәм җавап буларак нәрсә? Теге кеше синең әти-әниеңне сүгә башлый ди. Димәк, сәбәбе кем булды синең әти-әниеңне сүктерергә? Син үзең булдың. Мәсәлән, син кемнедер сүгеп, аның әти-әнисен ләгънәт кыласың, аның ачуы килде, чөнки яхшымы, начармы, ул аның әти-әнисе. Шулай бит инде. Һәм ул сиңа дошманлык белән нишләде? Синең әти-әниеңне дә Аллаһ ләгънәт кылсын дип, әтиеңнеме, әниеңнеме дип, яки кимсетә башлады, сүгә башлады. Менә монда сәбәпче кем булды? Беренче сәбәпче син булдың. Димәк, син кеше әти-әнисен ләгънәт кылып, үз әти-әниеңне ләгънәт кылучы булдың. Шулай бит инде. Һәм шулай ук Абдулла ибн Амр ибн ал-Ас әйтә, бу инде Пәйгамбәребезнең хадисе түгел, шушыны аңлатма буларак моны Имам Аль-Бухари китерә, Адабул Муфрад китабында, минал кабаир индаллаһи тааля ан ястасибба ар-раҗул ливалидайхи ди. Аллаһы Тәгалә каршында иң зур гынахларның берсе ди, әгәр дә бер кеше әти-әнисен сүктерергә, әти-әнисен ачуландырыр, сүктерергә кемнеңдер тарафыннан сәбәп булса ди. Сәбәп булса ди. Мәсәлән, син сәбәп булдың, синең әти-әниеңне кемдер сүгә, ләгънәт кыла, менә бу инде иң зур гынахларның берсе булып тора ди. Шуңа күрә менә монда кайтабыз бу хадискә инде, әти-әнисен ләгънәт кылучы, ләгънәт кылу ике төрле булырга мөмкин. Иң беренчесе нәрсә ул ләгънәт?
Ләгънәт татар телендә инде ул каргыш, проклятие, шулаймы? Проклятие бу проклинание буладыр инде, деме? Проклинать. Ләгънәт ул Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтеннән мәхрүм калсын. Мәхрүм, Аллаһ сине рәхмәтеннән, үзенең рәхмәтеннән мәхрүм итсен. Моңа синонимнар күп китерергә була. Аллаһ сине бәхетсез итсен. Аллаһ синең нәселеңне, мәсәлән, корытсын. Аллаһ синең балаларыңны үзеңне хәлак итсен, мәсәлән. Бу дөнья белән бәйле булырга мөмкин. Булырга мөмкин Аллаһ сине җәһәннәмгә кертеп яндырсын. Аллаһ сине җәннәттән мәхрүм итсен, үзенең җәннәтенә кертмәсен. Һәм башка шундый Аллаһы Тәгаләнең ачуы, Аллаһның каһары, Аллаһның ләгънәте булсын дигән теләкләр, дугалар. Менә булар бөтенесен бер сүз белән әйтсәң, инде ләгънәт була. Ләгънәт. Аңлашылдымы? Әлбәттә куркыныч әйбер. Һәм буның куркынычлыгы нәрсәдә? Бу без мөселманнар өчен куркыныч. Ни өчен хәзер аңлатам. Шуңа күрә ләгънәтнең мәгънәсен аңладык. Менә бу кешегә начарлык теләү, Аллаһының шушы ачуын, каргышын, ләгънәтен, җәһәннәмен, газабын теләү бу чиракта ике төрле булырга мөмкин. Беренчесе ничек? Син турыдан-туры телисең. Мәсәлән, сиңа Аллаһның ләгънәте булсын дисең. Әмма монда Пәйгамбәрбез аңлатты. Беренче булып түгел, сәбәпче булып диде. Икенче төрө, син үзең Алла сакласын, яраткан әтиәниеңә ләгънәт кылмыйсың, син аларны яратасың, ләкин син нишләдең? Кемнеңдер әти әнисенә тел теш тидереп, сәбәпче булдың аларның синең әтиәниеңне сүгүләренә, ләгънәт кылуларына яки яман дуга кылуларына сәбәпче булдың. Шуңа күрә икесендә дә синнән килеп чыкты кебек була. Менә монда бик сак булырга кирәк. Гомумән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, безнең иншалла аерым бер 2-3 дәрес булачак бер-береңә ләгънәт кылу турында. Ул аерым, ул телнең зур хәсрәте ул. Пәйгамбәрбез әйтте: "Лейсал муъмину бит-та'ани валал-ла'ани валал-фахиш валал-бадиди." Муъмин кеше ул кешене сүгүче, кешене ләгънәт кылучы, фахиш телле, фахиш эшле булырга тиеш түгел ди. Бызык телле, бызык эшле булырга тиеш түгел ди. Бу мөселманга хас булган әйбер түгел. Хәтта тормышта каядыр, ниндидер бер шундый ситуация, ниндидер бер халәткә төшеп, кеше үзен үзе тоталмыйча, ачуга бирелеп, кемгәдер үпкәләп, кемгәдер рәнҗеп, нәрсәдер чыгып китәргә мөмкин бер тапкыр. Үз тормышында. Булырга мөмкин, белмим, 2 тапкыр, әмма әгәр дә ул аның кергән икән, кеше ялгышырга мөмкин. Шулаймы? Кеше ялгышырга мөмкин. Мәсәлән, Гомар ибн Хаттабның улы, аның турында әле аерым булачак безнең. Абдулла, күпме хадисләр безгә ирештергән. Ул бездән хәерлерәк. Ул бездән хәерлерәк, ләкин бер вакыт аны бер кылы, әле кыллар бар бит. Ул аны бик каты подвай итте. Бик каты ачуы килә дә, шуннан соң ул инде аны сүккәндә ла дип шулай авызын ача, анда ла'аналлаһ дип әйтер өчен миндә шулай ла диде, нитеп кала. Исенә төшә бит, тукта, мин бит ләгънәт кылырга тиеш түгел. Аның хезмәтченең җинаяты зур булса да, мин кеше ләгънәт кылырга тиеш түгел диде, туктап кала. Аллаһыдан куркып. Һәм аннарысын бик каты шушы ачуга бирелеп, менә ләгънәт кыла язганга нәрсә үкенә. Һәм теге хезмәтчен чакырып әйтә, бар мин ди азат итәм ди. Я дарю тебе свободу ди. Шуңа күрә хәтта сахабалар арасында да нәрсә шулай ачуга бирелеп, шундый сүзләр менә чыгып китә, һәм аның чыккан вакытлары да булган. Башка сахабалар. Аны хәзер аң белән нитмибез. Ләкин монда лейсал муъмину билла'ан, ла'ан дигән сүз монда даими гадәткә керткән. Менә кичә әле берәү белән шуланышкан, Аллаһның ләгънәте булсын сиңа. Булды. Менә бүген анда трамвайда берәү ниткән иде, аңа нәрсәдер әйтеп ташлады, Аллаһы Тәгалә сиңа нитмәсен дип. Ул әле бер көнне кая, бер ни инде, бер яшь егет яза инде. Белмим, мин аларга никах укыдым микән инде.
той күлмәк алдык ди. Алалар бит инде нигә? Нәрсәләр? Прокатка. Нәрсәдер бир тапшырганда килеш алмаганнар инде. Бу әйтә инде мин хаклы ди, договор буенча алар миңа әйтмәделәр ди. Тегесе әйтә, юк, мин хаксыз ди. Шуннан юк, мин хаклы ди, бирүче инде. Булар күрәсең эләгешеп киткәннәр дә, тегесе әйткән инде пусть Аллах даст тебе, пусть Аллах даст вам детей больных дигән инде, инвалидов дигән. Әйе. Бу егет инде ничектер әле намазда да түгел. Бу инде яза шулай, моның бит инде ишен нитә? Мен әйтәм, сез карагыз договорны. Беренчедән кем хаклы, кем хаксыз, карагыз договорны. Бу беренчесе. Икенчедән, хәтта син хаксыз булсаң да, бу бит гадел ни түгел. Зуб за зуб, око за око бар бит инде. Бу бит гадел түгел. Әгәр дә син аның 100 сумын алган булсаң, ул синнән 100 сум алсын. Монда бит инде это неравноправный ни. Шуңа бит инде, шуңа күрә менә бу кешенең шир инде бу кешенең. Алла сакласын, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям нәрсә диде? Әгәр дә кешедән ләгънәт чыгып китсә диде, хадис бар. Ул ләгънәт күкләргә менә диде. Күкләргә менә, чөнки дугалар күккә менә дип әйтәбез бит инде. Шулай бит. Ләкин бу ләгънәт булу сәбәпле фәрештәләр күкләрне ачмыйлар ди. Бу хадис. Фәрештәләр күкләрне ачмыйлар ди. Һәм ләгънәт менә алмагач, ул төшеп китә аска ди. Төшеп китә кемне эзли? Кемгә җибәрделәр ләгънәтне? Менә кемнедер каргадылар бит инде. Мәсәлән, арендага күлмәк бирүче каргады, балаларыгыз авыру тусын дип, бу яшь егет белән кызны яңа өйләнешкән. Бу буларга китә. Әгәр дә ни по праву булса, хаксызга булса, ләгънәт хуҗасын эзли башлый ди. Шуңа күрә асыл бик күп ләгънәтләр нишләргә мөмкин? Кешенең үз башына әйләнеп кайтырга мөмкин. Бу хадис, безнең темабыз ул түгел. Менә шуңа күрә кайттык әтиянигә. Вообще мөселманга тиешле әйбер түгел бу. Кстати, безнең өммәттә иң күп каргаучылар әбиләр. Минем практика шуны күрсәтә. Конечно, алар инде дәресләргә йөрүче, иншалла гыйлем алучы, тахаҗҗудлар укучы әбиләр түгел, ләкин корбан вакытында ит таратканда, Алла сакласын, әбиләргә сөякләргә итләр эләккәне булды. И ни өчен бу мөселманга проблема? Ни инде без халга таба китерә кирәк. Ике шөмлә белән аңлатам. Менә җахил кешенең, диннән ерак кешенең. Әйдәгез калыйгыз, бер әдәпсез, кара яны беткән исерек, алкаш. Ачу килгәндә ул нәрсә эшли? Мәйдәсез бит инде Россиядә яшисез, әллә каян күктән төшмәдегез. Сугына башлый. Аты юлы белән, шулаймы? И битте. Мөселман бик каты ачуы килгәндә, кичкенәдән диндә булырга мөмкин. Ул даже может быть, мәсәлән, ислам илләрендә. Гарәпләр дә сугына диләр, ишеткәнем юк. Мин аңламыйм андый сугыну телләрен. Может, сугынгәннәр дә. Төрекләрдә мәсәлән минем ишеткәнем бар. Бик каты ачуланышып китсә, урамда ике рат. Рәсәйдә, сугышалар да. Всё, анда кемдер айырадаларны, битте. Бер атнадан төзәлә, всё нормально. Тегеләр сугышмыйлар. Алар тапчыклар белән әйтергән, но минем үземнең ничә тапкыр ишеткәнем бар. Аллах сиңа ләгънәт кылсын. Аллах сиңа. И вот вопрос. Вопрос на таком. А что хуже? Теге исерекнең сугынуымы? Әллә ике мөселманның бер-берсенә ләгънәт кылуымы? Мин бер кешегә шулай дип әйттем. Авызын ачып җиппәргән сүзләрен мөселман кешесе. Мин әйттем, сугынган булсаң җиңелрәк булыр дидем. Гынахасы. Ярамый, но ләгънәт кыл. Гынахлар бит төрле дәрәҗәдә. Шуңа күрә минем ул үземнең, нигенә, мин моны китаптан укыганнан түгел, бу минем күзәтүем. Мөселманнар күп вакытта ачуланышканда сугынмый, хатян дилар да күргән бар инде. Ул теге разборка вакытында. Ләкин күп вакытта Алла сакласын, менә бу әйбер килергә мөмкин. Җахилләр, алар бит каргый белми, алар Аллаһны белми. Алар аты юлы белән сугыналар да таралышалар. Сугышып алырга мөштеләр. Мөселманнар
деген сөз төрекләр турында сүз бар, анда гарәпләр турында да, ислам җирлекләрендә минем күргәнем бар. Ирләрнең талашканда чыгып китә, хатыннарныкы тагында тизрәк. Менә шуңа күрә Алла сакласын. Һәм әлбәттә кешене каргау. Ул инде нинди зур куркыныч әйбер булгач, сине үстергән, сине кеше иткән, синең артың алдыңны юган, ничә еллар сиңа үзенең йөрәген, гомерен биргән әниеңне, тиеңне ләгънәт кылу. Яки ләгънәт кылырга сәбәп булу. Шулаймы? Бу инде иң зур гөнаһларның берсе. Менә шуңа күрә забазарым надо следить. Алла сакласын. Хәтта кешенең әти-әнисенә дә әйтмәсез. Хәтта пәйгамбәрбез нәрсә диде? Әбу Ләхабны да сүкмәгез диде. Әбу Җәһилне дә сүкмәгез диде. Ни өчен? Әгәр сүксәгез, аларның балалары ишетер диде, һәм сезгә карата дошман сезнең әти-әнигезне сүгә башлар диде. Менә шуңа күрә әти-әни ул шундый зат, алар ни инде? Алар неприкосновенный. Синеке ул, башкасыныкымы кирәкми сүгергә. Кирәкми сүгергә. Тимә. Чөнки кайта авазы киләчәк. Шулай бит. Синең хәтта мәсәлән шундый кагыйдә бар бит. Аллаһ Тәгалә әйтә бит Коръәндә: "Ва ла тасуббуллазина яд'уна мин дуниллаһи", Аллаһыдан башка затларга табынучыларны сүкмәгез ди. Ни өчен? Әгәр дә мәсәлән кемдер үзенең пишмагына шунда табынып утыра, кемдер анда шәм тотып каядыр ширкәүгә бара, әгәр дә син аны мыскыл итеп сүгә башласаң, нәрсә син ул, мәсәлән, бер марҗа үзенең динен тота, мәсәлән, анда шәмнәрен алган, бара каядыр службага. Син мөселман күрдең дә, күршеңне нәрсә эшләп йөрисең инде анда, мәсәлән, ул анда шарлатаннар янына, ул фәлән, ул дөрес түгел дип сүгә башласаң, бу дөресме, юкмы? Юк. Ни өчен? Чөнки ул синең Раббыңны сүгә башлаячак. Шулаймы? Үз динеңне бел. Пәйгамбәрне сүгә башлый, Коръәнне сүгә башлый, намазыңны сүгә башлый. Һәм нәтиҗәдә син сәбәпче булдың аның динне сүктүрүенә. Шулаймы? Шуңа күрә Аллаһ нәрсә диде? Аллаһыдан башка затларга табынучыларны да сүкмәгез диде. Икенче бер аятта, хәтта кирәк булса ниндидер бәхәс алып барырга, если урысча әйткәндә отношения позволяют, кем беләндер бәхәсләшергә үзе кызыксына икән, ваҗадилһум биллати хия ахсан ди. Алар белән иң күркәм рәвештә бәхәсләште, иң күркәм рәвештә, мыскыл итмичә, кимсетмичә аларны, алардан көлмичә, аларның кыйммәтләрен, инануларын юкка чыгармыйча. Шуңа күрә кеше белән эшләткәндә дә менә бу кагыйдәләрне безгә тотарга кирәк. Ярар, безнең бер генә кагыйдәне алабыз да, аннан соң безнең берничә кыйсса була, беренчесен бүген безгә өлгерергә кирәк иншалла. Кешенең әти-әнисе белән булган мөнәсәбәте. Ул кешенең кем икәнлеген күрсәтә дип әйтә галимнәребез. Әгәр дә кеше, менә мәсәлән, сезнең каршыгызда бер кеше тора. Сез инде белмисез, бу әхлаклы кешеме? Бу әхлаксыз кешеме? Бу күркәм холык иясеме? Әллә инде моның, ягъни ул бит инде әхлаклы булса, күркәм холык иясе булса, аның белән эш итәсе килә, шулай бит. Аның белән аралашасы килә, ниндидер бәлки бергә хәерле эшләр эшләргә буладыр. Әгәр дә сез инде аның белсәгез, бу кеше әхлаксыз кеше, мәсәлән, бу ялганчы, гайбәтче, ышанычсыз, хыянәтче һәм башка, әлбәттә ул әйберләрне белсәгез, нәрсә? Сез инде ул кеше белән эш итүдән сакланасыз. Шулай бит. Мәсәлән, сез аңа мөселман буларак сәлам бирергә мөмкинсез, ләкин ниндидер күркәм сүзләр әйтергә мөмкинсез, инде урыслар әйтмешли, в разведку с ним барып булмый. Шулай бит. Менә шуңа күрә кемнең кем икәнен белер өчен галимнәр әйтәләр, аның әти-әнисе исән икән, әти-әнисенә булган мөнәсәбәтен кара диләр. Ни өчен? Чөнки карагыз, әхлакның башында кемнәр тора? Әти-әниләр тора. Шулай бит. Әхлакның башында әти-әни тора. Әгәр дә син үзеңнең күркәм холкыңны әти-әниең белән төзи алмасаң, күркәм мөнәсәбәтеңне, башкалар белән, урысча әйткәндә, подавно син төзи алмаячаксың. Әгәр дә син үзеңнең күркәм холкыңны үзеңнең үстергән әниеңә күрсәтә алмасаң, син аны кемгә күрсәтә аласың? Сәхнәгә басып халыккамы? Юк.
Ул рия, ул башкасы, ул әхлак булмый. Ул башка җирдән чыга. Менә шуңа күрә галимнәребез әйтә, нәрсә диләр? Гомар ибн Абдул-Азиз. Бу инде 5-нче халифа дип әйтәләр бит әле, шулай бит. Гомар ибн Абдул-Азиз әйткән: لا تسحبن عاقا فإنه لن يقبلك وقد عق والديه دي. Bir qaşanda dус bulma, әти әнисен кимсетүче белән ди. Әти әнисенең хакын үтәмәүче белән дус булма ди. Ни өчен? Чөнки әти әнисен белән дә дус булмаган кеше синең белән дус була алмый ди. Була алмый ди. Шуңа күрә бу кешенең нәрсә? Показатель, күрсәткеч булып тора. Әгәр дә син күрәсең икән, машалла, бу иратмы хатын-кызмы аерма юк, аның әнисенә шул хатлык хөрмәте зур, ихтирамы зур. Син күрәсең, аның әтисенә шул хатлык хөрмәте, ихтирамы зур икән. Димәк, бу кешедә өмет бар. Шулай бит инде. Өмет бар. Димәк, бу кеше белән нәрсәдер эшләргә була. Чөнки ул әти әнисен зурлый. Әгәр дә инде син күрәсең икән, ул әти әнисе белән килешә алмый, әти әнисе белән аралаша алмый. Менә хәтта үземнең тәҗрибәдә шундый безгә бит кай вакыт киләләр кешеләр. Шулай бит. Хәзер әзрәк кимеде инде, алар психологларга йөриләр. 3000-гә. Безнең дә 3000 дип әйтеп карыйсы бар әле. Безгә килерләр. Менә еш кына киләләр, шулай килешә алмыйлар, тормышларын килә алмыйлар. Иде гаиләсе белән килә алмый, баласы белән килә алмый, туганнары белән, аннары яки мәсәлән эштә конфликтка керә, эше бармый, ниндидер бәрәкәтсезлек, инде берничә мәртәбә уйлаган бауга менергә, мәсәлән, шулай сораша башлыйсың, әкрен генә сәбәбен эзлисең. Һәм мин еш кына андый кешеләрдән сораганым бар, әтәнигез исәнме дип. Аннан соң инде әйтәм, әнием исән дип, әйтәм, ничек син әниең белән яхшымы, мөнәсәбәтең яхшымы дип, шулай сораша башлагач, ул мәсәлән, айлар буе әнисен күрми. Ул көннәр буе, атналар буе шалтыратып хәлен белмәскә мөмкин. Әйтәм, аңа ярдәм иткәнең бармы? Менә син бит инде бизнес төзеп карагансың, кибет ачып карагансың, синең ул кибетеңнән кергән файдаларны хатының балаң гына күрдеме үзең генәме, яки инде әниең дә күрдеме дигәч, нишәптер җылы мөнәсәбәт күренми. Менә бу бит инде сәбәп. Даже аның тормышының бәрәкәтсезлеге дә сәбәп булып тора. Аның сәбәбе, төп сәбәбе ни өчен? Чөнки җир өстендә аның өчен иң беренче урында булган зат йөри, яши. Баласының назына, баласының җылы сүзенә тилмереп, ярдәменә тилмереп. Шулай бит инде. Пока ул бу вопросны хәл итми, бу мәсьәләне аның башкалар белән хәл ителмәячәк. Менә шуңа күрә ул бит инде ни өчен күп кенә гынахлар белән без укыдык аларны. Күп кенә гынахлар белән килгәч тә, ничек гынахтан котылыйм дигәч, сорау бирделәр. Әниең исәнме дип. Шулай бит. Ни өчен? Чөнки әнигә хезмәт итеп бик күп проблеманы хәл итәргә була. Менә ул инде тәҗрибәдә дә шул күренә. Шуңа күрә нәрсә дигән? Әти әнисенең хакын үтәмәүче белән дус булма, әти әнисе белән дә дус була алмаган синең белән дус була алмый ул дигән. Киттек алга таба. Безнең бер-ике кыйссабыз бар. Шул кыйссаларны беренчесен иншалла әйдәгез өлгерергә тырышабыз. Бу кыйссалар biz хадисләрдән алабыз, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның, чөнки кыйссалар күп. Гомумән кыйсса ул бит инде кайчандыр кем беләндер булган бер хәл. Шулай бит. Һәм без кешенең табигатендә ничектер кыйссаларга карата мәхәббәт бар. Мәхәббәт бар, без ничектер кыйссаларны яратабыз, безгә кызык ул, һәм чыннан да Аллаһы Тәгалә безнең фитратыбызга салган ул. Кыйссалар тыңлаганда biz аны күз алдына китерәбез. Ул безнең күңелебездә кала, без аннан ниндидер гыйбрәтләр алабыз. Шуңа күрә бу методика ул Коръәндә дә бар. Нахну нақуссу, Аллаһ Тәгалә әйтә, без сезгә сөйләрбез ди, кыйссалар ди, ахсанал касас. Юсуф сүрәсендә әйтә. Иң яхшы кыйссаларны сөйләр. Мәсәлән, Юсуф кыйссасы, шулай бит инде. Ибраһим белән Намруд кыйссасы бар, Адәм белән Хаваның җәннәттә булган кыйссалары бар. Кыйссалар күп, шулай бит инде. Ул кыйссаларны без күз алдына китерәбез, безнең фантазия бар бит инде. Шулай бит. Менә шулай булган икән дип шуннан гыйбрәтләр алабыз. Ул истә кала. Ниндидер кешегә, мәсәлән, не убей, не укради дип әйтүгә карый, ниндидер кыйсса рәвешендә һәм шул кыйссадагы дәресләрне, гыйбрәтләрне җиткерсәң, ул күбрәк кагыйдә сөйләүгә карый. Шуңа күрә Коръәндә дә кыйссалар күп, хадисләрдә дә кыйссалар күп. Ләкин бер генә әйбер әйтеп китәм инде ансында,
Ләкин мөселманнар арасында да, ничек әйтергә, нигезе булмаган кыйссалар күп. Тузга язмаган дип әйтмим инде. Тузга язылган инде ул каядыр, ләкин нигезе булмаган бик күп шундый әкияти, шундый ниндидер тылсымлы, сихри кыйссалар күп, һәм күп вакытта кешегә аят хадис сөйләүгә карый, менә шул берәр байкият бабайки сөйләсәң, кеше йылы шулай, прямо о, машалла дип, ничәптер кешегә күп вакытта шулай бер үтә. Ну, аның белән нигезсез кыйссалар белән, кемнеңдер каядыр, кемдер төш күргән ниндидер, ну ладно күргән, мин дә күрәм инде ул төшләрне, нишләсәң? Пәйгамбәр күрмәгән бит аны. Ибраһим күргән төш. Аллаһы әмер иткән улын, ул Ибраһим. Пәйгамбәрбез күргән төш, ул пәйгамбәр. Шулай бит инде, ләкин бөтен ниләрне күргән төшләрне бит инде риваятлар итеп сөйләп йөрү, ул бәлки шайтаннан булгандыр ул төш. Менә шуңа күрә кыйссалар нигезле булырга тиеш. Менә шул нигезле кыйссаларның берсе. Бу кыйссаны безгә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сөйли, Бухари, Муслим җыентыкларында килә. Һәм Абу Хурайра радиллаһу әйтә, пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди, бишектә 3 баладан 3 кенә бала сөйләде ди. Монда сүз бара Бәну Исраил халкыннан. Якубның балаларыннан бишектә килеште 3 бала сөйләште ди. Бала бишектә сөйләшә аламы? Юк. Балага сөйләшер өчен 2 яшы, анда 3 яшы тулу кирәк. Шулаймы? Ләкин кайбер балалар бишектә үк сөйләштеләр тугачта. Менә тугачта сөйләштеләр, 1 айлык, 2 айлык. Менә шуңа бу Аллаһның бер мөгъҗизасы булды инде, кәрамәте булды. Менә шушы балалардан ди 3 ди. Кемнәр алар? Беренчесе Айса ибн Мәрьям. Айса ибн Мәрьям, Айса алейхиссалам ди. Икенчесе булды ди Джурайч дигән кеше ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям 3-нчегә күчкәнче Джурайчны сөйли башлады. Мин дә инде хадисне дәвам итәм. Кем ул Джурайч? Джурайч ул бер ир егетнең исеме. Ул борынгы заманда Бәни Исраил халкында яшәгән, күпмедер инде дөнья куып маташкан, тырышкандыр, дөньядан бер аргандыр һәм монах булырга уйлаган. Монашествога киткән. Беләбез, сөйкле пәйгамбәрбез килгәнче, элекеге пәйгамбәрләр вакытында монахлар бар иде. Шулаймы? Ләкин пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям монахларны, монашкаларны битерде. Исламда монахлык юк. Мин Аллаһка гыйбадат кылам дип, мәсәлән, ирнең гаиләдән баш тартуы, хатын кызның кияүгә чыгудан, бала табудан баш тартуы ул хәерле түгел. Исламда әҗр савап, Аллаһның рәхмәте гаилә эчендә. Гаиләдән тыш монастырьда түгел. Шулай бит инде. Без әле бүген 10 көн игътикафка да монахларны җыя алмыйбыз әле. Шул хәтлек ирләр хатыннары белән буталып биткәннәр, ничек әйтергә, яши алмыйлар, йоклый алмыйлар. 10 көнгә чакырабыз, игътикаф кансына да килә алмыйлар. Шуңа күрә безнең монахлык шул гына, башка юк. Джурайч ул инде монах булып, авылның читенә чыгып китә. Авыл читенә һәм тау итәгендә үзенә кичкенә генә төзи монастырь төзи инде, кичкенә генә инде шундый гыйбадәтхана дип әйтик инде. Шушы гыйбадәтханасына кирип, шунда көне-төне намаз укый, ураза тота, бик әс ашый инде, монах хәйләнә инде. Бөтен дөньяның нигъмәтләреннән, дөньяның рәхәтләреннән ваз кичә, мин Аллаһка тапшырылам ди. Ләкин авылда моның кеме кала? Әнисе кала. Гаиләсе булмый. Бу яшь егет була, әнисе кала, әнисе. Көннәрдән бер көнне күрәсең, әнисенең берәр хаҗәте төшкәндер. Була бит инде, әнинең кай вакыт улына сораулары булырга мөмкин. Шулай бит инде, бәлки хаҗәте булмаса да әни баласын күрәсе килә, сагынгандыр, ишетәсе киләдер, белеп булмый. Бит инде, әни бит инде ул, шулай бит. Ул чыгып китә авыл читенә, шушы улы утырган тау башында. Тау башына менү авыр, тау итәгенә баса да, әни кычкыра, Джурайч ди, улым ди инде, Джурайч ди. Бу вакыт Джурайч нәрсә эшли? Намаз укый. Намаз укый. Намаз, именно намаз була инде, монда зикр тәсбих та түгел әле. Намазда басып тора, колагына ишетелә, әнисе чакыра. Шулаймы? Шуннан соң Джурайч әйтә, Я Рабби ди, умми ва салати ди. Я Раббым ди, әниемне сайлыйммы ди, намазымны сайлыйммы ди.
Бу бит инде намазда. Хәзер намаздан чыгып әни янына шабыйммы ди, әллә намазда калыйммы ди. Ләкин намаз шул хәтле тәмле. Намаз шул хәтле ләззәтле нәрсә, намаздан аерыласы килми. Һәм әнисенә җавап бирми. Намазында кала. Әнисе инде бераз кычкырып тора да, нишәсен кайтып китә. Нишәптер намаздан соң да йөгереп кайтмый. Мин хәзер Җурайшның проблемаларын карыйм инде, шулай бит. Ярар, икенче көнне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әнисе тагын тау итәгенә килә, һәм тагын Җурайш, Җурайш дип улын дәшә башлый, чакыра башлый. Улы нишли? Намазда. Ул бит шуның өчен киткән инде. Намаз укырга, гыйбадәт кылырга. Улы намазда, әнисенең чакырганын ишетә дә, шуннан соң әйтә: "Я Раббым, намазыммы, әниемме? Әниемме, намазыммы?" ди. Шуннан соң намаз шул хәтле ләззәтле, шул хәтле рәхәт, намазыннан чыкмый. Әнисенең дәшүенә җавап бирми, әнисе тагын кайтып китә инде. Мәҗбүр була кайтып китәргә. Әлбәттә инде әнинең күңеле күтәрелмәй. Малайы шунда иштә бит инде. Шулай бит, җавап бирми, кич белән дә кайтмады. Әнисе мин эзләп килгәнен дип. Өченче көнне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әни ди, шулай ук тау итәгенә килә ди, һәм улына инде 3нче мәртәбән дәшә, Җурайш, Җурайш ди, һәм Җурайш монсында да ишетә, һәм әйтә: "Я Раббым, әниемме, намазыммы?" ди. Әниемме, намазыммы ди, һәм нәрсә? Ул сайлый намазны. Шул вакыт инде 3нче мәртәбә, 3нче попытка инде килгән әнинең шул хәтле баласына күңеле рәнҗи, шул кадәр баласына күңеле рәнҗи. Нәрсә дип әйтә? Аллаһы Тәгалә ди, гомереңне алмасын, хәтта сиңа фәхиш бызык хатыннарның йөзен бызык хатыннарны күрсәткәнчә ди. Моның инде безнең шәрәгә әйткәндә, дуганың мәгънәсе инде ничек була инде? Җир өстендә синең өчен иң изге, иң матур хатынның йөзен күрәсең килмәгән өчен, әни. Кем иң матур? Әни. Кем иң нурлы йөз синең өчен? Әни йөзе. Әнисенең йөзен күрәсе килмәде, баш тартты. Шулаймы? Шуның өчен ди, фәхиш бызык хатынның йөзен күрсәтмичә Алла гомереңне алмасын диде. Бер сүз әйтте дә кайтып китте. Ләкин дуга китте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, "Өч кешенең дугасы кире кайтмый" диде. Һич шиксез диде, кире кайтмый диде. Мусафирның диде, ураза тотучының дип килә, бер җирдә мәзлумның дип килә, рәнҗетелгән кешенең һәм әти-әнинең баласы өчен булган, һәм баласына каршы булган дугасы диде. Алла сакласын. Бу нәрсә эшләде? Үзе дә сизмәстән әнисен рәнҗетте һәм әнисенең начар дугасын алды үз өстенә. Әни кайтып китте. Ярар, гыйбадәт кыла, алга киткәнче проблема нәрсәдә булды? Беренчедән, без фикъ фәнендә үтәбез. Әгәр дә, мәсәлән, син фарыз түгел, нәфил намазын укыганда, мәсәлән, төнлә белә тәһаҗҗүд укыйсың, караңгы әниең авырып ята, мәсәлән, әтиең авырып ята, улым, кызым дип эндәшә. Алар синең намазда икәнеңне белми, специально түгел. Просто чакыра, хаҗаты төшкән су эчәселәре килә, тегесе булса. Нәрсә? Андый вакытта нишләргә ярый? Намаздан чыгырга кирәк. Намаздан чыгу хәерле. Ләкин мәсәлән, укып бетердең икән, анда 10 секунд калды, укып бетердең дә чаптың. Әйәнием, әйәтим. Ләкин намазында үзергә була. Сәгатьләр буе тукталып, минималь тагын бер җүз укып бетерәсем бар әле. Юк, сәламның бирдә бар. Бу беренчедән. Эшли алайдымы шулай? Эшли алайды. Икенчедән, намазны бетергәч булса да, йөгереп кайтырга була. Шулай бит, әнием, менә ул бит әле 3 көн, 3 попытка булды. Аллаһ Тәгалә 3 мөмкинлек бирде. Шулаймы? Берсен дә үтәмәде. Дуга китте. Ярар, бу егет гыйбадәттә ихлас, моның турында риваятлар сөйли башладылар. Авылда моның турында, менә Җурайш шундый кеше дип, менә ихлас кеше шундый булырга тиеш. Балаларына сөйли башладылар моны. Менә Җурайш шундый ул дип әйе. Һәм бу Җурайшны зурлаулар, мактаулар килеп ишетелде шушы авылдагы бер фәхишә хатынга. Һәм бу әйтте, нәрсә сез аны шул кадәр мактыйсыз, зурлыйсыз ди, каялы шул хәтле Аллаһыдан куркам икән бу ди,
мен аның барып, мен аны аздырам дей. Мен аны аздырмыйча туктамыйм дей. Һәм үзенә үзе максат куя, шушы Журайшның барып аздырырга, зина кылдыртырга. Һәм инде көннәрдән бер көнне ул инде хатын бизәнә, ясана һәм менеп китә Журайш янына инде. Башта кем менгән иде әле? Әнкәй менгән иде. Аңа кабул итмәде, аңа вакыт тапмады, аның артыннан менеп китте әнкәйнең дугасы. Шулаймы? Фахиша менде кырына, ул инде тау итәгендә генә кычкырып калмады. Килеп кирде аның калгасына, уңыннан килеп карады, сулыннан килеп карады, алдыннан, артыннан килеп карады. Ләкин Журайшка хатын кыз заты кызык булса, ул инде монах булып китмәси. Шулаймы? Ул шул кадәр гыйбадәттә, намазында ихлас булды. Ул күзен дә күтәреп карамады, бармагы белән дә Фахишәгә тимәде. Шуннан соң инде бу аңлады Фахиша, бу егетне аздырып файда юк икән, моңа мөмкин теш үтми, моның ихласлыгы чыннан да зур, һәм инде күңеле төшеп кайтып китте. Ләкин авылга әйтте бит, мин аны аздырам диде. Шулаймы? Хәзер бит инде нишләргә кирәк? Аны аздырганны әйтергә кирәк. Һәм юлда ул инде бер көтүчене күрде, көтүче ирне, шуны аздырып, шуның белән зина кылды. Зина кылды һәм шуннан балага узды. Һәм инде 8-9 ай үткәннән соң аның инде баласы туды, һәм ул шушы баланы күтәреп бер авылның уртасына чыкты инде. Бу кыссаны инде мин хадистән тыш бераз гына укыган идем. Анда инде галимнәр әйтәләр, электе бер авылда, бер җирлектә шушы ятсыз хатыннар яшәсә, алар ди балага уссалар, шушы балаларын күтәреп чыгалар иде нигә ди? Мәйданга, площадька. Мәсәлән, Красный площадька инде. Һәм бүтән ирләр баш тотып көтәләр иде, кемнең исемен әйтер микән бу дип ди. Бу хатында инде баласы туган, күтәреп чыкты яңа туган баланы, һәм инде бүтән ирләр көтәләр, кем кая зина кылган, кемне хатыны белмәгән, мәсәлән, ул бит инде динсезлек, азгынлык һәр вакыт булган ул. Шуннан соң бу хатын әйтә, беләсезме моның кем ди атасы ди? Бүтән халык әйтә, кем ди? Моның атасы Журайш ди. Сез сокланып, сез ди балаларыгызга мактап, зурлап, Аллаһыдан куркучы дип сөйләүче Журайш монах ди. Менә теге вакытта мин андый мендем ди, аздырдым ди, менә аның баласы бу ди. Шуннан соң инде халыкның шул кадәр күңеле китә шушы Журайштан, шул кадәр ачулары килә, шул кадәр нәфрәт, алар чыннан Журайшны яраткан булалар. Алар ихлас дип уйлыйлар. Алар инде Журайшканы мактап балаларына әйтәләр, менә сез Журайш кебек булыгыз, алдамагыз, мәсәлән инде тәрбияләгәндә. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу ди халык ди, ярсып ди, менеп китә кая? Журайш янына. Менә кыссаның башында кем килгән иде? Газиз әни килгән иде, кабул итмәде. Аннарысын иң күркәм йөз килгән иде, хөрмәтле йөз, күрәсе килмәде. Аннарысын иң ятсыз йөз килде, кабул итмәде. Аннарысын халык менде. Алар инде сорап тормадылар, сәлам биреп тормадылар, сүрәп төшерделәр Журайшны. Берсе тибә, берсе суга, берсе анда каргый, берсе төкрә, ялганчы, зиначы, без сине бит иманлы дип уйладык, без сине фәлән дип уйладык дип, моны аягыннан сүрәп алып төшәләр нигә? Авылга төшәләр. Үтергә. Булды, син азгын кеше икәнсең ди, менә без сине үтерәбез ди, халак итәбез ди без сине. Шуннан соң инде менә халык та кызык индеме? Кичә генә әле мәдхия укып мактап утыралар. Бер хатын торып, зиначы хатын торды да, менә ул ди, шундый ул дигәч, шул җитте. Шулаймы? Булды. Тикшерергәме, тикшермәскәме, нәрсәгә? Менделәр дә сүрәп алып төштеләр. Хәтта әйтелә инде, ни дип әйтәләр, шушыны сүрәп төшкәндә, шушы тавышны ишетеп, фахишәләр җыелган йортта бөтенесе йөгереп чыктылар ди, кем микән бу дип. Һәм аның күзе ди шуларга төште ди. Йөзләр очрашты. Шулаймы? Шулай дип әйтәләр инде. Ягъни, әнисенең йөзен күрергә теләмәгән иң кабахат, иң яман хатыннарның йөзен күрде дип әйтәләр инде. Шуннан соң аны сүрәп төшерәләр, без сине үтерәбез диләр. Һәм шунда Журайш үзе дә аңламый нәрсә булганны. Ул бит инде аның ни юк, интернеты юк.
ниде юк, новостилар укымый, радио юк. Шуннан соң ул әйтә, минем җинаятым нәрсәдә соң ди. Менә ди син ди зина кылдың. Кем белән ди? Менә шушының белән ди. Менә бу синең балаң ди. Шуннан соң ул инде нәрсә эшли? Миңа ди 2 рикагать намаз укырга, мине үтерер алдыннан 2 рикагать намаз укырга миңа бирегез әле ди. Һәм ул 2 рикагать намаз укый, ихластан, елап, Аллаһыдан ярдәм сорый. Һәм торганнан соң шушы бала янына килә, һәм бармагын шушы баланың корсагына куя. Төртә дип әйтә инде шулай. Төртә дә әйтә, һәм балага әйтә, әйтти, кем синең атаң ди. Бөтен кеше карап тора бит инде. Бу яңа туган бала ничек әйтсен инде ул? Шуннан бармагын куеп корсагына, теге бала ята, әйтти, кем синең атаң ди. Әйтти. Шуннан соң теге бала телгә килә. Һәм минем атам фәлән, улы фәлән көтүче дип әйтә. Шунда инде бөтен халык күрә, мөгъҗиза бит инде бу. Бер Аллаһның кәрамәте. Шушы Аллаһ сабы дәрес бирде бит инде хәзер. Гыйбрәт бирде. Шулай бит инде әнинең ният төште. Ләкин инде ул бит җинаятчы түгел, ул зиначы түгел, ул азгын түгел. Ул Аллаһтан куркучы, ләкин әни хакында ялгышты. Нәрсә эшли? Аллаһ Тәгалә шушы сабый баланы сөйләтеп, аның дәрәҗәсен, аның гомерен саклап кала инде. Һәм шунда инде халык аңлый, үзенең зур гаип эшләгәнен, яла якканын, һәм гафу үтенә башлыйлар инде, күтәреп башта сүрә алып төшкәннәр. Ләгънәт кыла, төкерә, тибә, хәзер инде сыйпый күтәреп алып менеп китәләр. Яңадан тегендә инде. Бу уже 4нче заход буламы инде, ничә? Шуннан соң әйтәләр инде, син безнең йөзек кашыбыз, син безнең горурлыгыбыз, без бик гаепле синең каршыңда. Шуңа күрә әйтти, алтыннан төзикме ди, көмештән төзикме ди. Инде. Ул бит инде бары аны яраталар, ул бөтенесе өчен дуга кыла торган була, ул бит инде хәерле кеше була, ул аның белән горурланган була, аны яраткан була. Шуннан соң әйтә, ниндине аны җимереп таткан булалар инде. Уже өлгергәннәр, җимереп. Шуннан соң әйтә, нинди булса, шуны миңа кайтарып бирегез, һәм мине шунда калдырыгыз ди. Һәм Җурай шунда кала инде. Менә бу икенче сабый бала бишектә сөйләшкән инде. Икенче сабый бала бишектә сөйләшкән, Җурайшның дусты дип әйтик инде без аны. Сахиб Җурайш. Һәм менә монда да күрәбез, карагыз. Җурайшның проблемасы нәрсәдә булды? Ул үзенең бөтен көчен, үзенең бөтен вакытын, үзенең бөтен ихласлыгын бирде. Кем белән мөнәсәбәтне төзергә? Аллаһ белән генә. Шакыр ул китте. Аңа ул хатын хак алырга теләмәде, бала хак алырга теләмәде, бала өстендә, үз өстенә ул китте. Ләкин әни хакы бар. Шулай бит инде. Шуңа күрә нәрсә эшләде? Үзе дә сизмәстә шушы гыйбадәткә башкасына бирелеп, ул әнисен кимсетте, ул әнисен рәнҗетте, әнисен без бит әйттек, әти-әнинең хакын үтәмәү, алар белән аралашмау, алар белән араңны үзү, аларны мәхрүм итү һәм башка ярдәменнән мәхрүм итте. Улыгайган әнисе булгандыр, назыннан, вакытыннан мәхрүм итте. Шулай бит. Һәм бу аның зур хатасы булды. Аллаһ Тәгалә Җурайшка нәрсә? Зур дәрес бирде. Шулай бит. Менә шушындый хурлык белән инде аны менә үтерергә тиешләр иде. Аллаһ Тәгалә аны саклады, яклады инде. Ул тәүбә итеп кайтты инде. Менә шуңа күрә Аллаһ белән мин гыйбадәт кыласым бар, минем ураза тотасым бар, минем тегене эшлисем бар дип, бөтен игътибарыңны бу якка биреп, әгәр дә синең өстеңдә булган бурычларыңны үтәмәсәң, әниең каршындагы булсынмы, туганың каршында булсынмы, башкасы балаң каршындамы, Алла сакласын, гынахка төшүең, гынахка чумуың бар. Һәм өченчесе, әле безнең ишәү бит ул. 3 сабый дидек, шулаймы? Димәк, беренчесе Гайса, икенчесе Җурайшның дусты, өченчесе бер ана, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бер ана кочагына алган сабый баласындый, сабый баласын улын алган, кичкенә ул инде күкрәк баласы, һәм күкрәген каптырган ди. Имә. Шушы имгән вакытта ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әни каршыннан бер жайдак була инде, всадник бара. Всадник. Шундый киенгән, матур итеп, ират инде шундый кылычлар белән матур итеп шулай бара, һәм әни ди сыкланып ди, кара нинди батыр, шундый көчле, матур ир, шунда дуга кылды ди. Я Раббым, минем улымны да менә шушы жайдак кебек, шушы ир егет кебек итсәң иде дип дуга кылды ди. Дуга кылды ди.
Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям менә булай ирене белән күрсәтә. Бала ди ирененнән әнинең имшәген чыгарды ди. Имгән җирдән һәм әйтте ди: "Я Раббым, мине шушы ир кебек кенә итмәсәң иде", дип әйтте ди. Әни бит инде яңа гына дуга кылды. Бала киресен кылды ди. Шуннан соң күпмедер вакыттан соң бер әни баласын имезә, шул ук әни, шул ук улын кичкенә бер хатынны алып баралар ди. Бәйләгәннәр, тартып, ягъни сүрәп алып баралар, газап бирергә. Бу хатынны ике гынахта гаеплиләр ди. Әйбер урлаган һәм зина кылган дип ди. Ягъни бу бузык хатын һәм бур хатын дип ди. Бөтенесе аны хурлыйлар, нитәләр бит инде беркем дә зурламый. Шуннан соң әни ди бу хатынга карап торды да, дуга кылды ди: "Я Раббым, минем улым андый гына булмасын", дип әйтте ди. Шуның кебек кенә булмасын дип әйтте ди. Шуннан соң Пәйгамбәрбез шуа ирене белән күрсәтә, авызындагы имшәкне чыгарды ди. Бу бала һәм әйтте ди: "Я Раббым, мине шушы хатын кебек итсәң иде", дип әйтте ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, теге беренче ират җайда ул залим иде ди. Әни белми бит аны. Әни бит аның кыяфәтен генә күрә. Шулаймы? Ул җәберләүче тиран булган. Кешеләр үтерүче, әни белмәгән, белмичә дуга кылган. Аллаһы Тәгалә әнинең дугасы кабул булмасын өчен нишләгән? Балага ни биреп, шушы мөгъҗиза, карамат биреп, сөйләшми торган бала дуга кылган: "Мин шуның кебек булмасам" дип ди. Теге хатынны ди нахакка гаепләгәннәр ди. Ул бурда булмаган, зиначы да булмаган ди. Ул Аллаһыдан куркучы, хәерле хатын иде ди. Ләкин Аллаһ сынау бирә, шулай бит? Сынау биргән. Шуңа күрә тышкы халәтен күреп, кешеләр гаепләүне күреп, әни нәрсә ди? Үзендә булган белем белән әйтә: "Минем балам гына мондый булмасын иде". Ләкин әни белмәгән, ул хәерле хатын булган, ул изге хатын булган. Аллаһ Тәгалә баласы имшәген чыгарды ди авызыннан. Чөнки әйтә алмый бит инде ул имсә, шулай бит? Һәм әйтте ди: "Я Раббым, менә мин шушы хатын кебек булсам иде", дип әйтте ди. Ягъни мин дә тақва, иманлы, хәерле булсам иде, дип әйтте ди. Менә бу инде 3 шушы бала, 3 сабый. Бу Бухари, Муслим җыентыгында килә бу кыйсса. 3 сабый бала ничек итеп бишектә сөйләштеләр Аллаһның кыдраты, Аллаһның кәрамәте белән инде. Менә монда инде без шулардан күрәбез. Менә өчесендә дә әни белән бәйле инде. Гайсаның әнисе Мәрьям. Шулай бит инде Мәрьямгә күпме сынаулар килде бит инде. Аны бит инде уйнаштан бала туган дип, бала тапкан дип, тегеләй дип, булай дип бит инде Мәрьям шуңа күрә бала табасын белгәч әйтте бит инде: "Үлсәм җиңелрәк булыр иде", диде. Ул бит Мәрьямгә бик зур сынау булды. Бик зур сынау булды, шулай бит инде. Әле хәзер дә шулай дип яшәүчеләр бар, Гайсаны мыскыл итеп, уйнаштан туган дип, Алла сакласын, незаконно рожденный дип. Икенчесе шулай ук әни белән бәйле, өченчесе дә әни белән бәйле инде. Ләкин безгә кирәк иде икенчесе инде, бигрәк тә, шулай бит? Әнинең рәнҗеше ничек итеп кешегә төшә. Алла сакласын. Һәм менә бу чыннан да кыйссаны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям Аллаһы Тәгаләдән килгән кыйсса бит инде бу. Шулай бит? Аллаһы Тәгалә моны Коръәндә калдырмаса да, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямгә бу кыйсса ирешкән, ул бу гыйлемне белгән, борынгы заманнарда булса да, демәк бу кыйссада безнең өчен бик күп файдалар бар һәм бик күп хәерле безнең өчен насихат, гыйбрәтләр бар. Демәк безгә дә бу кыйссаны алга таба кешеләргә җиткерергә, сөйләргә кирәк. Һәм икенче дәрескә язып куегыз, мин яңадан кайтмас өчен икенче дәрескә иншалла без сөйләшербез. Икенче бер кыйсса, шулай ук Бәни Исраилдә булган ул кыйсса, менә Абдулла ибн Гумар тапшыра инде. Ничек итеп әти әнигә изгелек бәладән котылуга сәбәп була инде. Ничек диләр әле? Бер рәхмәт мең бәладән коткарыр диме? Менә шуңа күрә санаиул ма'руф, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, хәерле бер-береңә изге эшләр ди, бәла казалардан саклауга, Аллаһның сине бәла казадан саклавына сәбәп булыр дигән шундый хадис та бар. Менә шуңа күрә әти әнигә изгелек кылу, гомумән кешенең изгелек кылуы бәла казадан котылуга сәбәп була икән. Шуның турында хадис, кыйссаны иншалла үтәрбез. Аллаһ безгә ярдәм бирсен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.